Атлар җиктем мин чанасыз, чыгып киттем чарасыз. Күрер күзгә зур да түгел, чибәрлеккә чамасыз. Алма берлә, алма берлә, алма чәчәге төрле. Башкаларга күз дә салмыйм. Хәерле кич, исәннәрмесез? Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар, мөхтәрәм телевизор караучылар һәм инде барча юмор сөючеләр, сәлам! Шалт Мөхәммәтҗан проектын башлап җибәрәбез, алкышлар! Монда безнең юмор көрәше катнашучыларыбыз стендап, миниатюралар, импровизация жанрында көч сынашачаклар. Җиңүчегә безнең 10 мең сум акчалата бүләк каралган. Җиңүчене инде безнең мөхтәрәм жюри әгъзалары билгели. Аларның һәрберсендә берешәр балл була. Ләкин, ләкин бер катнашучыга бер генә балл бирергә ярый бәяләгәндә, яме? Шуны истә тотарга кирәк булачак. Яхшы, әйдәгез жюри әгъзалары белән танышып китик. Лилия Хайруллина бүген бездә кунакта. О, Лилия! Бик тә, бик тә шатбыз сине күрергә. Соңгы вакыйгалардан соң аеруча да күрергә шатбыз. Әйе, инде әйтәсе килә, Лилия хатын-кызларның традициясенә хыянәт итми. Әйе, акчаны имигә тыгып бара. Яхшы, дәвам итәбез. Ринат Татар малай кунакта. Әйе, беләсегез килсә, татар малай белән кибет тукмачының нинди уртаклыгы бар? Әйтә аласызмы? Алар икесе дә тиз бүртәләр. Менә шундый. Шундый. Һәм, һәм, менә Илназны күргәч, әйме, Әбүгалисинаның Синаның сүзләре искә төшеп китте. Әйтәм, әллә түшәм төшкәнме соң, идән күтәрелгән микән дисәм, Илназ күтәрелгән бит, Татарстанның ат казанган артисты биредә Илназ Сафиуллин. Инде беренче резидентыбызны чакырырга әзер. Әйдәгез бергәләшеп каршы алыйк. Татар КВН лигасының 2 кат чемпионы. Казан дәүләт аграр университетының алып баручылар кафедрасын тамамлап, шаяртып мәҗлесләр алып барып йөрүче егетебез Артур Сабиров. Минем исемем Артур, мин Теләчедән, торам Царевода, эшлим Биектауда, шутка мәзәкләр язабыз Казанда. Татар стендабын үстерергәдер миңа калса, татар юморын үстерергә, алга таба алып барырга, үземнең шундый эш тиенемне кертергә шушы өлкәгә, яңартырга, арттырырга, чтоб менә без татарлар, бездә дә мәзәкләр бар, без дә булдырабыз дигән шикелле. Шул мәгънәдәдер инде миңа калса. Сәлам, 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 дуслар, кәефләр ничек? Привет! Сәлам, Казан! Вах! Вах, кызды, кызды, Аллага шөкер, күптән күрешкән юк, сөбханалла, машалла. Инде җәмәгать, дөресен әйткәндә, без сезнең белән вообще күрешкән юк инде, име? Шуңа күрә танышып китик әле. Минем исемем Артур була. Ну, Артур дигәч бит инде берегез дә Сабиров күз алдына килми бит инде, име? Артур дигәч теге Артур Конан Дойл, Меч короля Артур күз алдына килергә мөмкин, име? Какой-то тегендәй текә яр, теге арт яр или Артур яр андай. Ну, Артур түгел бит инде, шулай бит. Ну, әле өстәвенә мин татар егете. Чип-чи татар егете мин, дуслар. Менә мин урыслар белән сөйләшкәндә, алар мине кабул итәләр исем белән, име? Аннары соң әйтәләр, "О, какой ты русский, плохой акцент у тебя", диләр. Ну, үзебезнекеләр татарлар белән күрешкәндә, чиста сөйләшә, керәшендер, наверное, диләр. Ну, мин татар егете, дуслар, чип-чи татар егете мин, име? Мин настолько татар егете, име? Мин сөткә бераз гына чәй салам. Менә шуның кадәр татар егете мин. Теге сөт кенә эчмим мин, име? Сөт эчсәм мин казак булыр идем. Ну, мин татар егете, дуслар, чип-чи татар егете. Һәм мин үземнең милләтем белән горурланам. Һәм менә дөресен әйткәндә, ул бит тәрбиядән бара. Менә без татарларны дөрес тәрбияләделәр кечкенә вакыттан бирле. Теге арт ягыңа бәла дигән әйбер бар бит әле, име? Без аны алдан ук сизәбез. Кечкенә вакытта әниләр теге кычыткан белән эләктерәләр бит әле, име? Мышь итеп кенә. Без аны алдан ук беләбез кычыткан белән эләгә икәнен. Урамда февраль, минус 87, буран, син ниндидер косяк җибәрдең, ә әнидә яшел кычыткан бар. Каян тапкан, ничек саклаган, ну сиңа дигән кычыткан бар инде, малай. Ул кычытканны чуртысы, миме? Иң авыры, иң авыры. Когда син әниеңә карата бер начар әйбер эшләдең, ягъни аны тыңламадың, име? Ул синең белән сөйләшми. Һәм инде сөйләшми, һәм инде сиңа ачулы күз белән карый ул. Әни дисең аңа матур итеп, име? Ә ул сиңа шундый ачулы теге яшенле күзләре белән карый, име? Теге беспроводной AirPods сразу зарядка җыя инде малай. Менә настолько шундый итеп карый яшенле күзләре белән, име? Һәм менә миңа калса шушы тәрбиядән килгәндер инде, без татарлар бөтен әйберне дә иң беренчеләрдән уйлап чыгардык. Әйе, менә без бөтен әйберне уйлап чыгардык. Мәсәлән, оверсайз. Беләсезме нәрсә ул оверсайз? Алкышлагыз әле, кемнәр белә оверсайз нәрсә икәнен? Әйе. Ул да булса оверсайз, әгәр дә синең абыең юан икән, аннан калган кием сиңа оверсайз була. Әгәр дә синең апаң бар икән, име, апаң бар икән, юк, син кызлар киеме кимисең. Син киясең унисекс. Әйе. Бөтен әйберне без уйлап чыгардык, дуслар. Әйе, алкышлар, татарлар, молодцы. Әйе, бөтен әйберне без уйлап чыгардык. Мәсәлән, кич көтүгә чыгасың җәй көне, әйеме? Кигәвеннең артына салам тыгасың, очыртып җибәрәсең. Квадрокоптер, дуслар. Пожалуйста. Без татарлар уйлап чыгардык бөтен әйберне. Или менә мазохистлар бар бит, әйеме? Мазохистларны тоже татарлар уйлап чыгарды. Ә дөресрәге татар сыерлары уйлап чыгарды. Мәсәлән, Әлфия апаның сыеры көтүдән кача име? Син аңа чыбыркы белән берне шыңгырт тегеңә борылып китә. Бераздан яңадан килә. Доза артыннан син аңа тагын берне шыңгырт, ә ул яңадан борылып килә. Берәй бер генә татарлар уйлап чыгармаганнар, ул да булса зәңгәрләрне. Әйе, бездә зәңгәрләр юк татарларда вообще. Бар яшелләр. Кечкенә генә яшелләр, когда син кечкенә вакытта ветрянка белән авыртканда зеленка белән манып чыгалар бит әле, әйеме? Менә шушындый яшелләр булырга мөмкин, ә бүтән зәңгәрләр юк берәй бердә. Әйе. Һәм миңа калса, бөтен әйберне татарлар уйлап чыгарды бит инде, әйеме? Менә кич белән авылда клубка менәсең, бер егеттә матай була, обязательно мотоцикл була. Һәм ул бөтен егетләрдән акча җыеп чыга, югары очка паленка артыннан, әйеме? Менеп китә, паленканы ала һәм кире төшми. Френдикс, пожалуйста. Ул кире төшми, дуслар. Ие, молодцы, алкышлар. Һәм беренче экстрасенс та, ул да булса татар авыл хатыннары. Әйттем бит мин сиңа. Әйттем теге вакытта, ди, каян белгән ул аны? Шаккатасың, малай, дуслар. Ие. Һәм менә Черный пятница бар бит, име? Аны тоже без татарлар уйлап чыгарган. Черная пятница. Җомга көнне кап-кара чегәннәр авылга килеп төшә. Әни чыгып китә, носки алам дип. Нәтиҗәдә керә стиральная машина, посудомойка, холодильник, ВАЗ-2108. Черная пятница, рәхим итегез, дуслар. Инде кадерле кунаклар, үз милләтегез белән горурланыгыз, сөенегез. Әлегә шушы бик зур рәхмәт, киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт бик зур, идеальная публика, спасибо. Артур Сабиров. Алкышлар, катырак та алкышларга була торгандыр. Бик яхшы башлап җибәрде. Дәвам итәбез. Киләсе катнашучы турында нәрсә әйтеп була? Ул инде Мамадыштан, һәм ул Мамадышның йөри торган рекламасы. Әйе, чөнки аның бер як кесәсендә шешә, икенче ягында колбаса. Каршы алабыз Мамадыш егете Ленар Галәү. Мин беләм, что мин иң көчле икән. Просто күрсәтәсем килә. Мин просто мактанып әйтәсем килмәгән. Ә мин иң мактанчак. Бер урам бөтенесен. Мин комбайн татарского юмора, ладно, шулай дип даже әйтер идем. Исәнмесез. Залда сорымсак ашаучылар бармы? Ничек инде юк? Бар. Ну яра, төзеп торырсыз. Кадерле дуслар. Мин исем Ленар, миңа 32 яшь һәм мин өйләнмәгән. Но мин аңладым ничә өйләнмәгәнне. Чөнки мин хәзер сойлана башладым. Дөрестән дә, хәзер миңа кирәк менә җырлый белә торган, ниме, чибәр, диндә булган иптәш. Пока бу критерийга только Салават Миңнеханов кына туры килә. Ну ярар, ансына мин ничек тә булса түзермен. Ну инде, барыбер икенче чиратта мин куркам тагын бер нәрсәдән. Вот менә күп яшь парлар өйләнешәләр дигән, озак тормыйлар, аерышалар, ирләр эчә башлыйлар. Нәрсәгә бу посредник? Мин сразу эчә башладым. Но дөрестән дә минем өйләнгән егетләргә кайбер нәрсәгә вот менә, ну, әзрәк кенә көнләшәм. Чөнки гади рәхәтлекләр минем, ну, ямьне югалта башлады. Ну, гади генә әйткәндә балыкка бару. Минем өчен ул нәрсә? Чели казыдым, кармакны алдым, киттем балыкка. А вот менә минем өйләнгән Алмаз дустым өчен, вот ул менә праздник. Менә ул праздник. Менә ул балыкка барыр өчен башта идәннәр җуа. Табак савытын җуа. Балаларны садикка алып барып куя. Балаларны садиктан алып кайта. Хатынына айфон ала. Чтобы ул мин риза сине җибәрергә дип әйтергә. И соңыннан ул шуннан соң китә. Каядыр 3 километр минем белән ниндидер бер утрауга, шунда 3 сәгать буе черкиләрне ашатып, менә мондый челәнне тота да ниме, һәм инде бу тормыш мине туйдырды дип кычкырыр өчен. Ну чынлап. Ну, мин барыбер име вот менә өйләнүдән тагын бер курку ягым бар, ул балалардан. Чөнки мин бит укытучы булып эшлим. Көлмәгез, көлмәгез, укытучы булып эшлим. И чынлап, менә мин теге балаларның, ну, нинди икәнен беләм. Ну, кеше баласына сугып та булмый. Ну, әгәр дә үземнең балам туса, үземнең роднулечкага, үземнең каныма, менә шушы бляхаларын тотып, шул 100 бала өчен, ну, ничек кире кайтармыйсың инде бөтен ачуны. Итаган име? Юк, теге сез мине баланы яратмый дип уйламагыз. Мине баланы яратуны әти уятты. Әти менә шундый бер сүз әйткән иде. Менә без сине тудырдык, ул безнең вазифа иде. Хәзер синең вазифа бала тудырырга диде. Һәм минем бер хыялым бар. Алла бирса, туыр минем кызым бәләкәй генә. Һәм мин аңа вазифа дип исем кушырмын. Һәм шулай вазифага бер 7-8 яшь тулыр, ул мәктәптән кайтыр, җылап, әти, нишләп сез миңа шундый исем куштыгыз? Миннән бөтенесе то Вазик, то Вазилин дип көләләр. Мин әйтермен, кызым, бөтен претензия бабаңа. И соңыннан Алла бирса, мин шул кызны үстерермен, кияүгә бирермен. Һәм инде кияү янына алып килермен дигән. Кияү кадерлем, хәзер бу синең вазифаң дип әйтер идем. Кадерле дуслар, ә сезнең вазифагыз көчле алкышлар. Рәхмәт, дуслар. Сине күргәннән бирле. Яхшы. Кемнәрнең башында уй туйды? О, чыннан да малайны, кызны вазифа дип кушарга була икән дигән. Юк, Ленарның гына ялгышмасам, ярар. Дәвам итәбез. Киләсе катнашучыны мин инде кем дип игълан итәргә дә белмим. Чөнки ул башта Марат Каримов иде. Аннары Ятмаз Дусай булды. Аннары соң паспортта фамилиясын үзгәртте. Һәм инде каршы алыгыз сәхнәдә музыкаль стендап белән Марат Зинхар. Зинхар, рәхим ит. Сәлам, сәлам. Исәнмесез. Җәмәгать, соңгы вакыйгалар безнең инде Олимпиада бит инде, әйме? Бөтенесенең. Все, все, нормально. Кайфанул? Рәхмәт. Ул үз көенә, үз җаена шунда. Соңгы вакыйгалар безнең Олимпиада бит инде, әйме? Бөтен кешенең телендә булган Камилә Валиева, аның инде бик күп, бик күп фанатлары барлыкка килде бит инде. Һәм күз алдына китерегез, Камилә Валиевага гашыйк булган бер фанаты аның балкон астында мәхәббәтен аңлата. Камилә, мин бит сине бик күптән күзәтәм. Бик күптән. Олимпиада башыннан. 2 атна инде. Камилә, син минем белән кинога барсаң, беркем дә сине бүтән фигуристка одиночница димәс. Бу җыр сиңа өчен. Синең өчен, Аяз, яр. Камилә, кайгырма, кирәк түгел сиңа Пекин, Казанда яшим бит мин. Ошадымы, Камилә? Камилә, без синең белән иске Камал театр, яңа Камал театр кебек. Син төзелгәнче миндә торырбыз. Камилә, Сиңа 15, миңа 30. Миңа шәрәп, сиңа сагыз. Камилә, ә менә 18 яшь тулгач, без синең белән никахлашабыз да, короткий программадан произвольный программага күчәрбез. Камилә, кайгырма, бу җыр сиңа ошамаса, мин аны Сафиуллинга сатам. Камилә, кайгырма, син 3 тапкыр егылдың, мин 3 тапкыр аерылдым. Онытыла ул, онытыла, Камилә. Камилә, кайгырма, син допинг тест сдавать итсәң, синең өчен үзем сөям. О, сине сөям, синең өчен. Эй, кит әле бар моннан, балкон астына. Син нәрсә, Камиләне Азинада тора дип уйлыйсыңмы әллә? Ул күптәннән бит Мәскәүдә тора. А, гафу итегез, абый, ярар. Абый! Алина Загидуллина кая яши әле ул? Ычкын әле бар моннан ди. Ярар, ярар, ярар. Рәхмәт, дуслар, рәхмәт. Башкаларга күздән салмыйм сине күргәннән бирле. Искиткеч, үзенчәлекле. Шулай бит, алкышлар. Марат, зинхар. Әле очрашырбыз тагын. Рәхмәт. Күргәнегезчә, безнең инде төрле жанрда монда чыгыш ясыйлар. Ул стендап та булырга мөмкин, җырлы стендап та булырга мөмкин. Һәм инде киләсе чыгыш ясаучы дуэт, алар инде миниатюра күрсәтәчәкләр. Әлеге йөзләрне танырсыз дип уйлыйм. Әйдә, Шаяртның чемпионнары алар. Керәшеннәр командасы, ләкин инде хәзер дуэт булып чыгыш ясыйлар. Майлы дуэты. Каршылыйк әле. Сәлам, дуслар! Хөрмәт дуслар, сез инде барыгыз да беләсез, татар эстрада артистларының һәрберсенең райдерлары, таләпләре бар. Менә күз алдыгызга китерегез, TMTV музыкаль премиясе концертын алдыннан ике оештыручы артистлар килүгә гримерлар әзерли. Так, Вадим, әйдә, гримеркаларны карап чыгыйк, бар да әзерме? Так, нишләп? 502 гримеркага 4 метрлы кеше статуялар кертеп аттыгыз. Ничек инде, бүген бит Раяз Фасыйхов килә. Ул зур зур олы кешеләр булмаса чыгыш ясамый монда только. А, ага. Так, 5 гримеркага банка белән кәҗә сөте кертеп куйдыгызмы? Ансы кертте, кәҗә сөте әзер, только кемгә ул, нәрсәгә? Ничек инде, бүген бит Илнат Фархуллин җырлый. А, да, да, да. Туктале. Опа, Гүзәл Уразова шалтырата. Әйе, Гүзәл, исәнмесез? Ага. Ага. Ну все, аңладым, көтәбез сезне. Так, Гүзәл Уразова шалтыратты. Аның кием үтүкләүчесе үзенеке, ашау пешерүче үзенеке, визажисты үзенеке, барысы да үзе белән. Илдар Хакимов та килә мәллә? Әйе, алар бүген икәү. Син уйлыйсыңдыр инде, Вадим, нишләп минем бүген кәеф шундый күтәренке, шәп дип. Бүген бит минем яраткан артистым чыгыш ясый. Шәрәпҗан. Рамил Шарапов диген инде ичмаса. Бүген танылган артистлар гына чыгыш ясый. Шуңа Шәрәпҗанны чакырдык. А, аңлашылды. Ну, менә бүген минем яраткан артистым Ленар Яшин килми шул. Ну, Вадим, без аның райдерын үти алмадык. Нәрсә сорады соң инде ул шуның кадәр? Әз генә булса да хөрмәт. Аңлыйсың бит, моны без булдыра алмыйбыз. Әйе инде, әйе. Гафу ит, шалтыраталар. Алло. Ага. Ага. Әйе. Ага. Бу булдырачак вперед! Кем шалтыратты сиңа? Фирдүс гримеркасына су сорады. Так, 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 гримеркаларны әйдә карап чыгыйк. Нишләдегез? Нишләп бу гримерканың ишеген поролон белән обшивать иттегез? Бу бит Эльмира Нагимованың гримеркасы. Руслан Кираметдинов килеп шакып кешегә мешать итмәсен өчен. Эльмира! Син кая? Әнә үзе дә килә, киттек әйдә тизрәк, давай. Тайдык моннан. Башкаларга күздән салмыйм сине күргәннән бирле. Майлы дуэты булды сәхнәдә, алкышлар. Инде хәзер киләсе резидент сәхнәгә чыгар алдыннан монда барлыкка килергә тиеш иде сөтле чәйләр, бәлешләр. Әйе, чөнки аңлатып үтәм, Зәй әбисе командасының капитаны бүген биредә Зәй бабае Фикрәт абый, каршылыйк әле. Атлар җиктем мин чанасыз, чыгып киттем чарасыз. Күрер күзгә зур да Хәерле кич! Ничек хәлләр, әйбәтме? Хатын белән торучылар бармы залда? Бармы хатын белән торучылар, кул чабыгыз әле. Ага. Өйләнгәннәр бармы соң? Бармы өйләнүчеләр? Ансы да юк, бунсы да юк инде. Шулай җәмәгать. Хатын белән тору бик җиңел түгел ул. Мин ни өчен аерып сорадым? Чөнки өйләнүчеләр күп, хатын белән торучылар сирәк хәзерге вакытта. Менә минем хатын көн саен бүген нәрсә пешерим соң дип сорый. Мин әйтәм, пилмән пешер. Соң ди, аның эчендә итне алып керергә кирәк, җебетергә кирәк, чыгарырга кирәк. Юк ди, мин әйтәм, өчпочмак пешер. Соң әле үткән атнада гына ашадың бит ди. Морозильникта сыер ите генә бит, анда бүтән әйбер пешереп булмый. Том-ям пешерәсеңме соң инде тагы шуңардан? Кичә кибеткә чыгып барам. Миңа берәр тәмле шкаф кайта әле. Мин әйтәм, нинди соң ул? Ну, үзең кара инде, берәр тәмле әйбер. Ну, ярар. Бардым, алдым. Әлбәттә, ул аңа ошамады. Әйме? Җәмәгать, ну, торт белән Рафаэль тәмле әйбер түгел инде. Менә коньяк белән желтый полоса тик, менә монысы тәмле ичмасам. Аннары сезнеке дә шулай микән? Хатыннар эш бүлешәме? Хәтта өйләнгәннәр юк инде монда, әйме? Монда үземә генә сөйләргә кала. Минем хатын эш бүлешергә ярата, бик нык. Без ди бер гаилә ди, бөтен эшне бергә эшләргә кирәк ди, тигез итеп бүләргә кирәк ди. Соң мин әйтәм, ярар алай булгач, миңа әйтә бу, мин ашарга пешерәм, син идән җуарсың ди. Шулай мәш килеп идән җуып ятканда, теге магазиннан сатып алган холодильникны китерделәр. Урамга кар салган, капка төбенә хәтле китерә алмадылар, урам башында калды. Ярар, мин әйтәм, хатын, тигез икән, тигез, киттек, холодильникны алып керәбез. Үзем инде джентльмен буларак, мин әйтәм, давай син җайлырак җиреннән тот, менә моторлы башы монда. Туган көненә робот-пылесос бүләк иткән идем. Гаҗәп әйбер икән ул, әйеме? Хәзер тегене кабызып куйган да олы якка чыгарып, үзебез йокларга кереп яттык, утны кабызып куйган. Мин әйтәм, ник кабыздың син анда утны? Соң ул ди каян җыештырганын күрми бит алайса. Аның ул пылесос дигәне дә тоже хитрый. Теге җайлы авыррак җиргә барып җитә дә почмаккаймы, чүпне почмактан алмый, шалт борыла да китә. Нәкъ минем хатын сыман, менә диван артын постоянно мин җуарга кала. Менә без аерым җурган белән йоклыйбыз, икебезгә бер җурган түгел безнең. Андыйлар бармы залда? Ринат өйләнмәсә дә аны каерым икән. Юк, ул теге яшьләр аптырый торган, ничек инде бер юрган астында йокламыйсыз диеп. Җәмәгать, бу бик җайлы, бик уңайлы. Менә аның үзенең тән температурасы үзенең юрган астында име? Минем үземнең флора, үземнең фауна, микроклимат. Бик уңайлы. Тагын яшьләр сорарга может, ә кая яратышу, кая мәхәббәт диеп, әйме? Җәмәгать, миңа 49 яшь. Һәм бу әйбер бездә алдан сөйләшү буенча эшләнә. Ул көнне зурлап мунча ягабыз. Ул менә беләсезме, чәчүгә әзерләнгән, чәчүгә чыккан кебек. Ул бит менә җир ята, име, өлгергән, рәхәтләнеп җырлый-җырлый сөр генә бит, әйме? Юк, басуга чыкканчы бит техниканы хәстәрләргә кирәк башта. Аның давлениесен үлчәргә кирәк. Майларын өстәргә кирәк, әйе бит. Чәчүгә чыкканчы бер кат тикшереп карарга кирәк, кабызып. Күрше бакчасына кереп тикшерәсең инде, аны үзеңнекендә түгел. Күрше бакчасын инде ул теге ныклап сөрмисең, мотоблок белән эшкәрткәнсең, аны китереп чыгарасың. Менә шуннан соң инде үз бакчаңны шәп иттереп, җырлый-җырлый күпертеп сөреп куясың. Җәмәгать, техникаларыгызны карагыз, бакчаларыгызны тирән итеп сөрегез. Рәхмәт. Сине күргәннән бирле. Искиткеч афәрин. О, истә калган Сибгатуллин Фикрәт. Әйдә, шаяртта уенда булганнар. Шушында всемы инде? Бүтән җырламыйсыңмы? Юк, мин вообще в целом дигән. Ладно, яхшы. Инде шуның белән безнең беренче бәйгебез тамам, чыгышларыбыз тамам. Алкышлар бөтен резидентларга, катнашучыларга. Әйдәгез, чакырыйк аларны сәхнәгә. Әйдәгез, Сабантуйга парадка чыгалар, менә ак кепкалар киеп, тизрәк, тизрәк. Вот. Әйтеп киткәнемчә, безнең һәрбер жюри әгъзасы үзенең бер баллын бер катнашучыга бирә. Кем башлый? Әйдәгез, әлбәттә. Лилия Хәйруллина, алкышлар. Әлбәттә, Лилия Хәйруллина. Хәерле кич, тагын бер кат. Нишләптер каушыйм мин бүген. Телевидение төшергәнгә микән? Мин сайладым. Әйтергә тиешме? Әйе. Исемен оныттым, гитаралы егет. Марат, зинхар. Марат, зинхар, бер балл! Бик креатив караш, бик кызыклы һәм музыкаль булды. Рәхмәт. Вәт. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Илназ. Сәлам баршагызга да. Әйбәт, бик әйбәт булды. Кызык, бик кыю формат. Бик шат. Шәп, шәп. Миңа ошады. Рәхмәт. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Илназ. Исән сау, киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Мин бирер идем Ленар Галәү диде бит. Ленар Галәүгә. Әйе. Ленар Галәү. Афәрин. Ничектер шулай менә истә калырлык булды ул. Яхшы. Яхшы, димәк, бик яхшы чыгыш булган. Дәвам итәбез. Ринат. Миңа карап әйтеп була, мин кемне сайлыйм? Майлы. Майлы дуэты. Так, ахырда безнең Марат Зинхар, Ленар Галәү һәм Майлы дуэты берешәр балл алдылар әлеге этапта. Дәвам итәбез. Без күчәбез әкрен генә импровизация өлешенә. Күчәбез импровизация бәйгесенә. Хәтирәләр дип атадык. Әйдәгез, егетләр, искә төшерик әле менә әтинең каешы белән эләктергән чакларын. Но әти белән каеш, роднулечкага, матурочкага. Нәрсәгә искә төшерергә? Киләчәктән курка. Рәхмәт. Ага. Мин әтинең каеш белән эләктергәнен искә ала алмыйм, чөнки минем әти комбайнер иде. Ул вариатор каешын сөйрәп өйгә кайтып җиткәнче хәле бетә торган иде. Китер фәлән итим каешыңа дип кереп җокларга ятадыр иде. Хәерле кич, мөхтәрәм ватандашлар. Әтине каеш белән эләктерүе миңа бик тә булышты, кеше булды. Рәхмәт. Рәхмәт. Сезнең артыгыздан килделәр ахрысы, чыксагыз да була. Әтинең каеш белән эләктергәнен мин үзем күрмәдем, но әнигә ошамады бугай анысы точно. Бар, тәхәрәт алып кер, пожалуйста. Күчәбез. Күчәбез икенче хәтирәгә, ул да булса беренче үбешү. Монда күп булырга тиештер. Разминка түгел бу, беренче үбешү. Менә, дуслар, беләсезме, беренче үбешү минем өчен ул менә бозауны сөт эчәргә өйрәткән кебек. Менә син ул кызны өйрәтәсең, ул үсә, сыер була һәм башка бозауларны имезеп йөри башлый. Рәхмәт. Минем беренче үбешем бик татлы булды. Ләкин адынчык мине хәзер инде Исенә дә алмый. Әйе. Исенә төшерми, әйе. Разошлись мы. Адынчык белән. Атын белән. Әйе, атынчык белән беренче үбешүе булган Маратның. Минем беренче үбешкәндә минем сайлаган кыз авызын ачмады. Һәм мин аны нәтиҗәдә тел белән үпмәкче идем. Һәм нәтиҗәдә мин аның тешен генә сыйпап алдым. Шуннан соң ул минем телефонына Colgate дип язып куйды. Афәрин. Синең беренче үбеш булдымы соң әле? Рәхмәт. Беренче үбешү дип атала микән инде ул? Мин 5 яшьлек чакытта әтигә ияреп көтүгә чыккачтан йоклап яткан җирдә мине сыер килеп жалады. Минем бер атнам битем кутырлап йөрде. Шуннан соң мин 22 яшькә хәтле бөтен хатын-кыз җенесеннән булган әсбапларның телләре кытыршыдыр дип уйлап үбешмичә йөрдем. Булды! Дөрес, булды. Әйдәгез, Марат. Аһа. Мин беренче үбешем Артур, рәхмәт. Мин беренче үбешем бик гитара белән булды. Мин беренче Илназ үзенең тарихын әйтте сиңа просто. Әйе, Илназ, син бит үбешәсең гитара белән. Минем минем беренче үбешем Мәскәүдә булган иде. А? Үбешүем, рәхмәт. Кил әле, икенче үбешүемне сиңа сиңа җибәрәм. Әйдәгез, импровизациянең шушы өлеше өчен бәяләр бирик, алкышлар бирик шулай ук. Әйбәт, әйбәт булды, әйбәт. Әйбәт. Ошый миңа бик. Бик ошый. Бу юлы мин үземнең бер баллымны Фикрәт абыйга бирер идем. Фикрәт абый бер балл алды. Лилия ни дияр икән? Мин үземнең баллымны бирәм Ленар. Ленар Гыйләҗев. Ленар! Бик харизматично. Яхшы. Һәм Ринат. Артур. Артур! Әйдәгез, импровизациянең икенче өлешенә күчик. Аның өчен инде без чакырабыз сәхнәгә бер жюри әгъзасын, кертәбез аны бер вакыйгага, бирәбез реквизит. Кемне чакырабыз? Әйдәгез, Илназ, сездән башлыйк, мөмкинме? Сезнең сезнең янга катнашучылар чыгачак. Сезнең бер генә җөмлә. Я, нинди бәйрәм бүген монда? Я, нинди бәйрәм бүген монда? Я, нинди нинди бәйрәм? А, стоп. Хәзер. Давай. Я, нинди бәйрәм бүген монда? Любой бәйрәм. Смотря нәрсә кыстырып килдек. Я, Фикрәт абый, нинди бәйрәм бүген монда? Мәхәббәтем калды адашып. Мәхәббәтем калды адашып. Теге в хорошем смысле минем әтигә ошап китте хәзер. Юк, чынлап, әтинең җырын җырлады и прям менә ошаган иттереп җырлады. Я, нинди бәйрәм бүген монда? Ә туеңда шаулый мәсез, нишләп соң без? Туры чакырмадылармы, ә, брат? Юк, бу көннәр кабатланмас. Минем кыйблам, минем бәхет илем, Шакур, твой выход. Юк, алар безне искә алмас. Алмас, алмас, алмас. Тик хәтерлә, без ирекле идек. Без үзебез килмәдек. Без үзебез килмәдек, безне вакыт сайлады. Квартал, декабрь, угро, тик бу мине туктатмады. Кокс әйләнде модага, пафос төнге клубларда. Һәм мин күрәм бу хәлне үзәк аша узганда. Виски һәм кола, Блю Кюрасо һәм абсент. Һәркем сайлый үзенекен, әмма ала кешенекен. Әйе, бу минем заманам, минем иң курыккан төшем. Әмма төшләр чынга аша, безне сынап карар өчен. Тугыз катлы йортларда. И, яшь идек, әйе, юләр идек. Тик бар, барыбер, барып, барыбер яшәдек. Тик томалдан яшәп, үкенмәдек, үкенмәдек. Һей! Ашыгып, йөгереп, абынып, басып тарих битләрендә булып һәм югалып, дустым без яшь идек, әйе, әйе, юләр идек. Рәхмәт! Һей! Афәрин! Искиткеч. Бу теге 10 меңне үзе алып китергә җыена бугай, аңлавымча. Әйе. Тансык, тансык аларга җырлау тансык. Шундый менә җылы атмосфера, әзрәк ярыйдыр бит импровизация дигән әйбер. Әйдәгез, дәвам итик. Ну, әгәр дә сез үзегезнең җырыгызны импровизация дип атарга җыенмы, мин белмим. Нормально? Юк, юк. Әйбәт, әйбәт, менә ошады, менә монысы ошады, әйбәт. Рәхмәт. Дәвам итәбез. Сәхнәгә чакырасы килә Лилия Хәйруллинаны. Әйдәгез әле. Рәхим итегез. Реквизит ясады ул үзе. Юк, аңа да карамастан, безнең барлыкка килә хәзер реквизит, менә шундый фуражка. Әйе. Бирәм микрофон. Сезнең сүзегез бик тә гади булачак. Честь бирергә һәм безнекеләр күренмәдеме дияргә тиеш. Әйе. Катнашучылар җавап бирергә тиеш була. Рәхим итегез. Безнекеләр күренмәдеме? Я, я, das ist fantastisch, sehr gut. Я, я, я. Безнекеләр күренмәдеме? Ни хәзер күренә инде. Безнекеләр күренмәдеме? Безнекеләр теге кабартма пешерә торганнармы ул? Юкмы? Безнекеләр күренмәдеме? Ни, кайсы организация заказ иткән исең? Безнекеләр күренмәдеме? Безнекеләр Миндәләдә. Беттеме әйтәсе сүзләрегез? Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Дәвам итәбез. Ринат, сине чакырырга мөмкинме сәхнәгә? Сразу, сразу чыгарабыз реквизитлар. Без инде озак уйладык. Ринат безнең кемгә ошаган микән дип. Ринат безнең ошаган Карлсонга. Шуңа күрә без ясыйбыз безнең ардан Карлсон. Вот. Бу яңа төрле шундый пропеллерлы. Вот. Сезгә бирәбез микрофон. Монда чак кына бүтән төрлерәк булачак. Гадәттә, безнең катнашучылар чыгуга сез башта әйткән булсагыз, жюрилар башта үзләренең җөмләсен әйткән булсалар, хәзер киресенчә, аларның җавабыннан соң гына сез үзегезнекен әйтәсез. Ишеткәнегез бармы? Спокойствие, только спокойствие. Әйдәгез шунысын, шул фразага бәйләник дип әйтимме? Так, ләкин татарча, яме? Тынычлык. Әйе, тынычлык, бары тик тынычлык. Улым, карбюратор не сосает, маховик земля бросает. Тынычлык, тынычлык. У меня не получится все равно, так что сейчас. Тынычлык, тынычлык. Барыбер. Яңа диетаң ничек? Әйбәт. Тынычлык, тынычлык. Тынычлык, бары тик тынычлык. Ашыкма, ашыкма. Ашыкмыйм. Ленар, менә син өйләндең бит инде, име? Ринат, өйләндең бит инде. Менә син өйләнгәннән соң синең фатирның күршедәге хуҗалары нәрсә дип әйтәләр сиңа? Тынычлык, бары тик тынычлык. Барлык вариантлар да яңгырады, бик зур рәхмәт сезгә. Нәтиҗәләр, нәтиҗәләр бирүгә күчик. Әйдәгез, алкышлар, җәмәгать. Шуның белән безнең уенның ахыры җитте. Әйе, шуның белән беренче тапшыруыбыз безнең ахырына якынлаша. Нәтиҗәләр бир вакыт килеп җитте. Ошадымы сезгә уен? Нинди фикерләр, нинди уйларыгыз бар, бәлки киңәшләрегез бардыр катнашучыларга? уен бик ошады. Рәхмәт. Бик кызыклы булды. Балны хәзер әйтергә кирәкме? Җитми калды мин, әле тагын көткән идем булыр дип тапшыру. Була, була. Конкурска чакырасыз. Хатын-кызга җитәчәге юк аның, шуңа күрә нормаль. Без аны алдан уйлаган идек. Үз балымны бирәсем килә минем Ленарга. Ленар! Чөнки ул теге һәр ситуациядән дә ничектер чыга ала тиз генә. Харизмасы да көчле аның. Бик батыр, бик көчле. Молодец. Өйләнмәгән кызлар. Рәхмәт. Ну, чынлап та безнең менә татар телендә шулай заманча әлеге форматта шундый проектның яхшы сыйфатлы булуы, яхшы сыйфатта башланып башлануы, телевидениедә киләчәктә ала бирсә күренүе, әлбәттә, бик шатландыра. Бик кызык булды. Шәхсән үзем искиткеч шундый рәхәт, ләззәт алдым үземә. Һәм бу юлы үземнең бер балымны мин бирер идем малай, майлы малайлар. Майлы. Майлы малайлар, аерым гына. Майлы, майлы малайларга менә. Майлы дуэты. Бер балл сезнеке. Шул. Бик зур рәхмәт. Оговорочка. Гафу. Булгалый, булгалый. Ринатка сүз. Миңа беләсең нәрсә ошады? Иң беренче, менә барысы да үзен иркен тотты, әйме? Теге скованность булмады. Шунысы ошады. Аннан соң һәрберсе индивидуальный, менә теге ничек дип әйтим, барыбер стендап чыга, сөйләр, сөйләр. Монда кемдер җырлады, ике дуэт чыкты, әйме? В общем, нәрсә дип әйтәсе килә? Пока аңлашылмый нәрсә әйтәсе килгән. Каушыйм, әйе, каушатасыз. Менә Айвазның кычкырып бераз сүз әйтүе җитми әле. Ошады инде. Ошады. Рәхмәт, үземнең балны мин Артурга бирәм. Вот! Шот Мөхәммәтҗан тапшыруның җиңүчесе Ленар Галәү һәм инде акчалата бүләк 10 мең сум синеке. Бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока!